Исәнмесез, саумысыз дип сәламлыйм сезне, мин Назлыгөл Сөнгатова. Мин Байбулат та шушы сәламнәргә әлбәттә кушылам. Табигатьтә яз, һава торышы шәп, җырчылар да майын гөрләтеп уздырырга әзер. Нәкъ та шулай күпләр төрле илләргә сәяхәт итәргә җыена. Тулырак алдагы 1 сәгать барышында сөйләрбез. Музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Назлыгөл, син нәрсә көтәсең ул? Нәрсә булсын инде? Бөтенебез сыман премьераны көтәм. Башка көтәргә кирәк түгел, чөнки премьераны хәзер үк каршы алабыз. Экраннарда Алсу Вәлиуллина. Синең куллар мине сөя-сөя, бишекләргә салган куллар ул. Соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе коры Синең куллар керләренне юып, тупасланып биткән куллар ул. Утта пешеп салкын нарда эшеп, сөялләнеп биткән куллар. Биш яшьлек кызлар кулына да алмаштырмам әнкәй кулыңны. Шул куллар белән тагын бер кат иркәләшер әнкәй кызыңны. Музыкаль каймак хит парадының 9-нчы баскычын Лилия Гыймаддиновага тапшырабыз. Озакламый Лилия гаиләсе белән ерак сәфәргә чыгарга җыена. Нәкъ та шулай аларны 14 сәгатьлек очыш көтә, тик кая очканнарын гына әлегә сер итеп саклый җырчы. Анысы сер булса да, менә хәзер тыңлаячак җырның исеме инде беркемгә дә сер түгел. Шулай гына дип аталган композиция белән Лилия Гыймаддинова сезнең экраннарда. Таңнар безгә бәхет өләшкәндә, телек шыңа ашар теләкне. Сине
келесі жүршібіз өзінің туған күнін сәхнеде уздырашақ. Кім инде ул бәхетле? Яңа Йылдыз проекты финалисты Марсель Закиров 31 майда стәрлі тамақта olacak Татарша Солянка концертында сәхнеде жырлаячак туған күнінде. Шулай ук әлеге концертта талантлы татар һәм башкорт шоу бизнесы йолдызлары да булачак. Бик шәп күңелле кичә көтелә дуслар. Сез дә килегез. Хәзер игътибар экраннарга Марсель Закировны жырлатабыз. Кояш минем күңелемә, күзеңә карап туймыйм. Тик йөрәгемдәге сөйүне, нишен әйтергә уйлыйм. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Алсу таңда сөям яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Зор мәхәббәт сөю билгесе, роза шешеге белән, иң кызылын аларның җыеп, синең яныңа киләм. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Мин яратамын җаным диеп, чәчкәләр сузам сиңа. Йөрәгемне бүләк итәм, син генә кирәк миңа. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Алсу таңда сөям дип сайрый кошлар, яратам дип күккә йолдызлар язалар. Хисләремне аңлатта минем кулымда, сиңа дип җыйган кызыл розалар. Дуслар, сезне 27 май ТНТВ премиясын тапшыру тантанасына чакырабыз. ТНТВ телевизион премиясына 8 ел шикләрне белмәүче музыка бәйрәме. 2015 елдан башланган әлеге тантананы бүген татар музыкасына гашыйк тамашачы туры трансляцияша йөзең төрле почмакларыннан күзәтә. Яратып көтеп ала. Анда шулай кызыл киләм, экстравагант образлар, кызыклы номерлар, бик шәп бәйрәм көтелә. Казанның нәкъ үзәгендә пирамида концертлар залына сез дә әлбәттә рәхим итегез. Без дуслар рәхим итеп хит парадны дәвам итәбез һәм сүзне Казан егетләренә тапшырабыз. Карыйк. Язлар булып яныма килче, ай нурына күрче.
şeşek attı Birinden birim suyganim Minim yürek seni küte Koyda iki nazlı yazlarım Көңіл gülüm şeşek attı Birden birim suyganim Yatlarga kaldırma Sağışta yandırma Koyda seni güzelim Küte seni yüreğim Yatlarga kaldırma Sağışta yandırma Koyda seni güzelim Küte seni yüreğim Yatlarga kaldırma, sağışta yandırma Koyda seni güzelim, küte seni yüreğim Yatlarga kaldırma, sağışta yandırma Koyda seni güzelim, küte seni yüreğim Yatlarga kaldırma, sağışta yandırma Koyda seni güzelim, küte seni yüreğim Yatlarga kaldırma, sağışta yandırma Koyda seni güzelim, küte seni yüreğim Әмне Татарстанның атказанган артисты Айгөл Бәриева Майяян эш һәм ял белән аралаштырып алып бара. Ай азагында күңелле сәяхәт көтә дип шатлыгы белән уртаклашты җырчы. Бу шатлыкка тагын бер яхшы хәбәр өстибез. Ул дуслар бу атнада хит парадта тагын бер позиция өскә күтәрелде. Айгөл Бәриева 6-нчы урында. Күңелендәге авыр ташыны ялгыз күтәрмәс өчен булсын икән янәшәңдә олы йөрәкле кешең күз яшьләре тамган чакта кычып алырлык булсын аның кайнар кочагыннан яшәр өчен көч тусын яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кешең яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кешең Şarapsızdan boş yiyelim Tamam ordım degende Tik bir sözü bilen kabar Kanat koysun iğnerge Күңлеңдәге ağır taşını Yalgız күтәрмәс өчен Булсын икән янәшәңдә Олы йөрәкле кеше Яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кешең яшәү яме дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән син диеп яшәр кешең Яшәр өчен дава бит ул бар мәхәббәт көче гомрең буе булсын икән
Син каверлар жырлыйсың, синнән дә матуррак жырлаучы юк. Күптән TMTV премиясына эләгәсең, кызыл келәмнән узасың килә. Димәк, синең вакыт җитте. TMTV телеканалы оештырган минем соло дип аталган кавер бәйгедә катнашырга кирәк, дуслар. Яраткан җырыңа кавер яздыр, аны инде социаль челтәреңә TMTV премиясе 2023 хэштегы белән урнаштыр. Үзеңне TMTV каналыннан күр, TMTV премиясына билетлар от. Инде бәйге турында тагын да тулырак мәгълүмат TMTV Татар сайтында. Сиңа уңышлар теләп калабыз. Һәм инде үзебезнең музыкаль кайма хит парадын дәвам итәбез. Чираттагы резидент Айгөл Хәйрнасова сезнең экраннарда. Музыкаль коймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. Алдагы катнашучыларыбыз җырлы гаилә Гөлүсә һәм Закир Шахбан. Гөлүсә ханым май аенда узачак 2 концертына әзерләнә, яңа җырлар да туплый икән ул. Иҗат яшәргә энергия өсти ул. Ә хәзер озакка сузмыйк, дуэтларын тыңлыйк һәм дуслар, без дә энергия алыйк. Көнләшеп карасын бар дөнья, яшә мине назлап кына. Ташысыннар хисәр син тыйма,
Yarat meni Ko'ngillerde gül yaz bulsun Yarat meni Canlarga gerisi yutulsun Yaşım senin seyu bilen Senin seyu mina dava Senin bilen gene canım Senin bilen Atlayım baxıtıma tapa Min seni yazlardan izlep taptım Min seni üzüme arattım Min seni üzülüp yarattım ayırmasın Kına Rabbim Yarat beni yarattına Günleşip varasın var dünya Yaşa beni lazlap kala Taşısınlar hislersin değilma Yarat beni Ko'ngillerde gül yaz bulsun Yarat beni Canlarga gerisi yutulsun Seni gene siyemin Senin için gene yanıp giyemin Senin için gene giyemin Seni gene siyemin Senin için gene yanıp giyemin Senin için gene giyemin Min seni üzülüp yarattım ayırmasın Kına Rabbim Yarat beni yaratkına Günleşip koyarasın var dünya Yaşa beni nazlap kına Taşısınlar hislersin dayıma Yarat beni Ko'ngillerde gül yaz bulsun Yarat beni Canlarga gerisi yutulsun Birge kaza Lay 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 Жыршы Руслан Трапезников мояна түгел мақсатлар қойған. 2 клип төшерәсе бар икән аның, әмрә кызык, оннан соң нәрсә эшли икән инде? Нәрсә булсын инде, эш беткәч ял итәргә ярый. Димәк, ул да ял итәчәк. Русланга уңышлар теләп, хәзер исә Лилия Хамитова белән дуэтын тәкъдим итәбез сезгә дә.
eşle Appak buran eşlerinden Gelip çıkarsın ötesle Buran duli, buran dönmi Burana şu büyük eşle Appak buran eşlerinden Gelip çıkarsın ötesle Buran duli, buran dönmi Burana şu büyük eşle Appak buran eşlerinden Gelip çıkarsın ötesle Жүріші айды бик білесін келсе, бик білесіңіз келсе, отпуск алып, рәхәтләнеп 6 айга барып кайткан. Әміне аннан соң әнисе янына Әлмәткә барып килергә дә өлгергән. Айды TMTV Production командасы белән төшерелгән клип белән бу атнада 2нче урынны яулады. Аны котлыйбыз һәм сезгә клипын тәкъдим итәбез. Бергәләп карыйк, дуслар. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, кышлар моңа тыңлап үткәрдек без язгы кичләрне. Уйларыбыз һәр чак бер булса да яшердек без сөю хисләрен. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә. Исеңдәме, дустым, серләр уртак Сүзләребез безнең бер иде Гомер үткән, юллар кисешмәгән Бүген безнең сөю юк инде Исеңдәме, йолдызлардан бергә җыя идек без таныш исемнәр. Төшләремдә һаман сине күрәм, онытылмыйм ул хисләр исемдә.
Дуслар, безнең социаль шелтәрләргә язылыгыз, рәхим итегез. Яңа чыккан тапшыруларны, яңалыкларны биредә күзәтеп бара аласыз. Абсолют җиңүчене билгеләгәнче, Башта барлык резидентларны искә алып чыгыйк. Соңгы дилимне әріп, миңа биріп, өзі құры қойған құлару. Шулай гына чынлап кына, шулай гына янда калгана, сөю утына яндыргына, яндыргына, яндыргына. Sütundan siyem deyip sarı kuşlar yaratam deyip Göke yıldızlar yazarlar Hislerimde Allah da benim kulumda Sina deyip jigan kızıl rozalar Yaklarga kaldırma Sağışta yandırma Koyla seni güzelim Güde seni yüreğim Yaşar için devam etu barına haber kışı Ömrün boyu bulsun iken Sen deyip yaşar kışı Dağlar idin şoğun ağışların Keşke canı jiller iskemer Yarat beni, yarat beni Gönüllerde bir yaz basın Yarat beni, yarat beni Canlarla gerisi yıkılsın Buran duli, buran dönmi Burana şundi kışlı Oppak buran eşlerinden Gelip çıkarsın tüslü İsindeme yıldızlardan birge Jiyaydı biz tanış isimler Düşlerimde haman seni görem Anlatılmıyor o hisler isimde Хит парадның беренче урын иясендә игълан итәбезме? Әлбәттә, ул Ришат Фазлый Әхмәтов. Күптән түгел генә аның җыры дөнья күрде. Ә менә хит парадта ул TNTV Production командасы төшергән клип белән лидерлар позициясенә күтәрелде. Әлеге җиңү белән котлыйбыз һәм инде әлбәттә сүзне үзенә тапшырыйк әле. Брат, тойгада да шатлыкта да гел бергә булырбыз. Без сине ташламаячакбыз. Рәхмәт сезгә, җегетләр, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә шулай бергә яшәргә сыгылда көннәрдә дә гәз. Ура! Үкенмә үткәннәргә, үкенмә киткәннәргә. Үкен син дус булып йөреп, сереңне сүткәннәргә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дөресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дөресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенүләр, сагышлар, югалтулар, табышлар. Һәр кемгә дә аерым-аерым бирелә шул язмышлар. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дөресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта
güllerge Qarama külgenlerge Işanma məngige deyip Vəqdələri birgənlərge Hükünmə üsüsünə Keşilərinin sözünə Hər vaxtdadır İşar. Nereye gerek mi sen alın dikilir? sözünə Keşilərinin sözünə Hər vaxtdadır sınaydıp Dur qara gözünə Hər vaxtdadır sınaydıp Dur qara gözünə Dostlar, biz sizge Atnanın en popüler jırların hem jırşıların təqdim etdik. May ayların qayda һәм ничек үткәргәннәрендә сөйләп бирдек. Şunun bilen müzikal koymak hit paradı ahırına yakınlaştı. Аның алып баручылары мин Назлыгөл Сөнгатова. Hem min Baybulat bulduk. Tügal bir Atnadan görüşürüz. Paka. Исән-имин булыгыз.